Нәсте! Жыр белән тегез авиаз айтсам, технолог булып килә алам. Но минем машину чыгарсаң, лучше чыгармаска, алар беләләр. Журналистлар бит сез кызык кешеләр, сез теге подтексттан гына кисеп аласыз да, интервью атып куясыз. Менә алып телефонны, менә булай, ха-ха, мин монда бүген карагыз кем белән. Мин алай яратмыйм. Безгә кабат сорау бирәләр. Менә сез улгайган саен егетләр була алмыйсыз бит инде. Казан бабайлары буласызмы дип сорау бирәләр. Сәлем, бу маршрутка проекты биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын, бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәчәкләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм шәһәр буйлап сәяхәтебезне башлап җибәрәбез. Татарстанның атказанган артисты. Казан егетләре һәм Артур Марат дуэты экс-солисты, җырчы, композитор Марат Галимов. Җырчы, точно җырчы, композитор, конечно, директор күнеге булмый, андый ниләргә композиторлыкка. Ну, хәзер бик актив бара бугай бу эшгә дә. Бер көтмәгәндә композитор булдым да куйдым. Безнең тапшырыгыбыз маршрутка дип атала. Һәм гадәттә без артистларның яраткан урыннары буенча йөрибез. Ләкин Марат менә безгә әйтте, минем анда яраткан урыннарым юк да дип. Маршрутка дигәннән соң дигәндә безнең теге яшь вакытта маршрутлар бар, сары газельләр. Теге маршрутка тапшыру дигәч, мин уйлаганым менә шул маршрутка утырып йөрербез дип. Яшь аклы искә төшереп, сары газельләр юкка чыкты инде. Без сезнең өчен 3 урын сайладык. Үзебез. Беренчесе моның Тәрәзә йөзлекләре музее ачык һавасында. Менә шундый кызыклы урын. Без сезнең турыда теге күп төрле мәгълүмат җыйганда, интервьюларыгызны укыганда, сез үз кулыгыз белән бөтенләй берне ясый аласыз кебек, шундый менә образ тудыгыз да. Ну минем әби әйтә инде, мәрхүм урыны җмакта булсын, 70 егеткә 70 һөнәрдә аз дигән, мин шул ничектер мәсьәләгә, шул мәкаләгә ничектер якынайып, әйтәм, туктале, әбинең сүз дөрес. Дөнья хәлен булып булмый бит. Бүген җырчы, иртәгә строитель, Аллам сакласын инде. Шуңа күрә кулган нәрсә килә барсында эшлибез. Сезнең балачагыздан башлап инде сез зәй егете. Һәм әти-әниегез ничектер теге иҗат кешеләре булмаса да җырга, моңга мәхәббәт нәкъ менә алардан килде дип сөйләгәнегез бар. Әни җырларга ярата, әти гармонда уйный минем. Хәзер дә уйный, күңелләре тулганда. Шуңа күрә миңа сәнгать бәләкәйдән үк якын. Инде төпләп татар иҗатына мәхәббәтем уянды Салават абыйның җырларын ишеткәч. Илһам абый Шакиров түгел, Әлфия апа Абзалова түгел, менә оятыма оялам мин анда бергә, әмма ләкин менә ничектер безнең бит вакытта тора иде радиолар, теге бәләкәй генә радио, анда Флора Сулейманова инде Илһам абыйлар да яңгырады, әмма ләкин ничектер күңел нитмәде аның, ятмадымы ничектер яшь булгангамы. Әмнең Салават абыйның ишеткәч, җырлавын мин татар җырына, татар иҗатына, татар сәхнәсенә гашыйк булдым. Мен Салават абыйның үзенә дә әйтәм, Салават абый, син булмасаң, бәлки мин сәхнәгә адымнар атламаган да булыр идем. Сәхнә түгел, бәлки татар җырларына гашыйк та булмас идем. Менә шул. Мин баян гармонда уйныйм бит инде үзем. Профессиональ түгел, үзем өчен генә табыннар артында җырлап утырып, әтиләр мине баян бүлегенә бирмәкчеләр иде. Колледжга ма идея? Юк, музыкаль мәктәпкә. Шундый барасым килде өйрәнергә, мен ничектер менә шундый оялып, мин бармадым. Әйтәм, бармыйм, үзең барасым килде, әтиләр шунда все барасың улым дисәләр бара идем. Да, ну теге выбор биргәчтен барасым килде, ничектер оялдым. Менә белмим, аңлата алмыйм мин алай берне. Аннан инде 94 елда мин Кампида укыдым, инде Шалыда Камский политехнический институт татар бүлегендә белем алдым, һәм минем югары белем бар, инженер-технолог машиностроения, шуңа күрә җыр белән тегез авиаз айтсам, технолог булып эшли алам. Һәм инде 17 яшьегездә үк сез зәй утлары юмор һәм җыр театрында, җыр көлке театрында чыгыш ясый башлыйсыз артист буларак. Һәм менә бу чиктер сәхнәгә беренче адым димәй инде, эстрадага беренче адым дип атай алабызмы без ул чорны? Әлбәттә, ул минем бер профессиональ сәхнәгә беренче адымнарым. Инде минем зәвытларына чакырганда Ренат Гараев дигән кеше, Марат, синең җырлыйсың дип ишеткән килгәнем театрга, пәрдәләрне ябып, уялып кына җырлаган идем. Менә шунда Ренат абый инде минем
җырга сәләтемне күргәчтен үзенең театрга эшләргә чакырды. Шунда башланды минем тормыш, сәхнә тормышы инде. Мен анда театрда водительдә булып эшләдем. Аппаратура артында да утырдым, юморескаларда да катнаштым. Җырларга да өйрәндем инде. Без төрле якларда йөрдек, Россиянең төрле өлкәләрендә йөрдек, санаторийларда җырладык. Менә шунда Ижмеводда хәтерлим, җырлаганнан соң Зиләдә яныма килде дә, Марат, синең бит тавышың матур, әйдә, кил әле консерваториягә, халык бүлегенә, җыр бүлегенә керәле укырга дип тәкъдим итте. Һәм мин инде килдем шунда. Консерваториягә укырга алдылар сразу. Минем өчен укырга авыр булмады. Керергә дә авыр булмады, җиңел кирдем, җиңел укыдым. Мин анда теге основной бүлегенә кермәдем, теге музыкаль белем булмаганга, мин кирдем инде укырга, подготовительный курслар иде анда. Әмма ләкин инде менә Казан егетләрендә җырды башлагачтын, инде ул сер түгел, консерватория булсын, ул сәнгать институты булсын, ул яратмыйлар укытучылар. Теге шит җирдә нихте бүленергә ярамый. Или син укый, или син эшлә. Миңа Зиләдә янында инде бер-ике тапкыр ясады да. Вот, менә шул 2 ел подготовительный курсны бетердем дә, мин белемле кеше дидем дә, әйтәм, Казан егетләрен сайлыйм да, киттем Казан егетләренә. Ну, нидер үкенеч бар инде, югары белем музыкаль ягыннан алмаганга, ләкин, тормыш шулай эшләгән инде. Консерваториягә керәсез укырга, һәм бу бит инде теге Зиләдә янымның шакыру буенча иде. Үзегезнең ниндидер анда амбицияларыгыз бар идеме? Музыка юнәлешенә укырга керергә һәм гомумән профессиональ артист булырга. Ну, зәвытларында булганда мин беренче попытка булды ул сәнгать институтына укырга керергә. Җыр бүлегенә. Әмма ләкин мин анда килдем дә, профессор Хардашлы инде ул исән. Мин аңа җырлап кирип карадым да, ул әйтә, Марат, бар да шул зәйеңә кайта тракторында гына эшлә дип озатып җибәрдем, әйтәм. Ну, значит, миңа җырчы булырга язмагандыр инде дип, ничектер күңел төшеп киттем мин аннан. Әмма ләкин җырлавымда дәвам иттем. Һәм инде аның сүзенә карамастан, менә җырлый беләм, җырлый алам, җырларымны халык ярата. Киңәш сорыйлар миннән, менә яшьләргә нинди киңәш биререгез дип. Мин һәрвакыт әйтәм, шуның сүзен тыңламагыз. Әгәр күңелегездә бар икән, хыялыгыз бар икән, шул хыялыга атлагыз. Анда барыбер уку йортында бит инде бу профессиональ кеше, ул миңа әйтте икән, шуннан да минем ниндидер бәлки сәләтем юктыр дип. Шулай дип уйлау обязательно булды инде ул. Ну, ничектер аңа карамастан, мин үз юлымны дәвам иттем дә, менә Аллага шөкер, бүгенге көндә менә шул дәрәҗәгә килеп җиттем инде. Менә Казан егетләре турында анда кастингка барасыз. Һәм кастинг аша инде төркемгә эләгәсез. Үзегезнең теләгегез кайдыр күреп, ишетеп кастингка барырга булды. Юк, Рафаэль Мазитов продюсер инде Казан егетләренең, һаман да шул продюсер инде. Вот алар дуслары мин авый белән анда ди кастинг бара ди, Казан егетләренә барасын килим, әйтәм, әйдә барып киләм. Менә килдем дә, егетләр шаттылар да, шунда калдым да. Ансыдан ничектер җиңел уңайлы булды. Әлхәмдүлилләх, Аллаһка шөкер. Һәм менә анда ничек мөхит нинди иде? Ул бит инде аеруча төркем булганда, монда бер генә солист һәм аның бер директоры түгел, монда берничә солист, бар музыкант, бар аның продюсерлары. Менә анда эш ничек бара иде? Аллаһка шөкер, безнең егетләр шундый уңайлы табыштык. Менә Азат, Вәли, Артур, мин ничектер бер-беребезне аңлап, бер-беребезнең вокалист бит ул, вокалист, айрым вокалист группада җырлау бик авыр. Менә безнең проектлар төрле, һәр проектлар баралар, теге без төрле артистлар белән җыелышабыз. Һәрбер кеше вокалист булгач, үзенчә җырлый. Группада булганда, анда бер-береңә яраклашып җырларга кирәк. Шуңа күрә ички яктан-дадыр, теге профессиональ яктан түгел, бөтен яктан. Психологик яктан, кеше белән бүлергә сәхнәне һәм аны нормаль күренеш буларак кабул итәргә. Менә ул сорауны бик еш бирделәр, бездә андый авырлык булмады. Без ничектер менә, компактно эшләдек. Менә ничектер теге дуслык мөхите дип атап буламы, яки бу дуслык иде? Без һәрдә дуслар, менә Артур, Вәли белән дуслар, һаман аралашабыз. Нәрсә сөйләсәләр дә кешеләр, теге алар аралашмыйлар, сөйләшмыйлар. Юк, аралашабыз. Казан егетләре составында булганда сезгә Татарстанның от казанган артисты исемен бирәләр. Ул вакытта әле бүгенге көн белән чагыштырганда бу исем дә бик күп кешедә юк иде. 2007 елда мин хәтерлим, ул вакытта инде президентыбыз Минтимер Шарипович Шаймиев иде.
Jiktir biz jırladık, ninder мероприятиеда инде правительственныйда кишлешип киттик те, bu biz neyte atqazanan artistlarыбыз безнең дип мактап утыра. Мен әйтәм, Интимер Шарипович, без әйтәм атқазанганнар түгел бит. Ничек дип әйтәсез, заслуженный түгел, ну шулай. Ул анар Зилә Рахимянга әйтеп, Зилә Рахимянны менә бу егетләргә исем бирергә кирәк, чөнки алар ул исемгә лаек. Һәм менә шулай килеп чыккан әйбер ул. Без сорап йөрмәдек бер кашан да бер нәрсәдә. Гомумән Казан егетләренең популярлыгы нәрсә белән аңлатыла? Сез нәрсә белән аңлатасыз? Беренчедән андый төркем юк иде бер. Төркеме, егетләр төркеме. Егетләр төркеме именно менә шундый стильдә җырлый торган, заманча стильдә җырлый торган. Тем более без 4 егет, матур, шибәр егетләр эстрадада нидер яңалык кирәк. Яңалык биттә, яңалык җыр буенча именно шуның белән кирип киттек инде. Аның сыры юк. Һәм инде сезнең тормышыгызның авыр вакыты турында да сөйләшәсе килә. 2013 ел сентябрь айында сез итүзгәндә түбәдән ишелеп төштем дә, хатын миңа летчик кушаматы кушты, шуннан соң байтак кына 1 ел почти восстанавливаться иттем. 4 ай постель өстендә яттым инде. Хатыным инде янымда булды. Ада булышты. Сез хәзер шундый теге җиңел генә әйтеп куйдыгыз, летчик кушаматы бирде дип. Ул бит бик авыр чор иде сезнең тормышыгызда. Авыр, 2 ел мин депрессия кичердем да, мин теге аны бер кемгә сөйләмим, әйтмим. Аны шул хатыным гына белә инде, бик авыр чор булды 2 ел. Чөнки теге дусларның кем икәнен аңлыйсың. Теге көтелмәгән кешеләр ярдәмгә килеп булыштылар, менә икенче яктан ачасың. Бик авыр диагнозларда куйганнар, инде хәтта ампутация да мөмкин. Да, аякны кисергә дип тора врач. Менә икенче көнне минем врач яныма килде дә, кискән булсам, син мин икенче кеше булыр идең ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә аягны калдырды. Аллаһка шөкер йөрибез. Шатнап, атлап. Һәм менә шулай ук теге бик матур, әлбәттә, хәзер инде ул теге бик озак вакыт үтте, һәм сез моның турында бик җиңел сөйлисез, һәм бу теге көч турында да, ниндидер тәрбия турында да, һәм безнең ички көчебез турында да сөйлидер. Сез больницада ятканда ук ниндидер кастинг игълан иттеләр дип, көләп чаклар бар иде. Безнең кастинг нәрсәгә булды ул? Анда Мәскәүдә концерт булырга тиеш бер айдан. Инде менә шул Мәскәү концертын югалтмаска дип инде продюсерыбыз инде уйлады яңа егетләр җыярга. Анда да мин шиктер теге ни булмады, теге андый зур кичерешләр булмады. Теге үкенүләр булмады. Шиктер кире кайтачакмын бу төркемгә дип уйламадыгызмы? Мин китәргә дип план юк иде. Потому что алар бит кастинг җыйдылар да, мин аякка баскачтан бергәләшеп җырлыйбыз дип, шундый сөйләшүләр бар иде. Теге анда ширләгәндә, аяксызлаганда андый әйберләрне уйламаганмындыр да, чөнки бик авыртлар бик көчле иде. И Аллаһ Тәгалә әйткән бит, үткәннәр белән яшәмәгез. Һәр әйбернең үз вакыты була. Менә аның просто вакыты җитте. Казан егетләреннән китәргә. Казан егетләре бит инде безгә һаван сорау бирәләр. Менә сез улгайган саен егетләр була алмыйсыз бит инде. Казан бабайлары буласызмы дип сорау бирәләр. Менә Аллаһ Тәгалә шулай бурып куйды. Вакытында китәргә белергә кирәк. Бер үпкәм юк. Матур иттереп саулашып киттек. Хәердә аралашабыз егетләр белән күрешкәндә. Үткән биткән. Алга таба хәерлесе булсын. Мөхимме менә шул. Артур Марат дуэты турында да сөйләшеп алыйк. Сез шулай ук иҗат итә башлыйсыз бергә. Һәм аннары инде теге сөйләшеп, әлеге дуэт үз эшен туктата. 5 ел бергәләп эшләдек без Артур белән. Аллаһ шөкер. Насың вакыты җитә инде. Шуңа күрә теге яшь бара бит, нәрсәдер гомер буе җырлап йөреп булмый бит. Шуңа күрә Артурга теге ДКда директор булып эшләргә тәкъдим иткәчтен, ул шул елны сайлады да, әмма ләкин җырлавын ташламады. Ул һәрдә җырлап йөри, матур җырлар иҗат итә. Менә ул вакытта нәрсәгә берләштегез сез? Бу бит инде төркемнән чыга икән артист, төркемдә эшләп. Миңа калса аның беренче теләге, аңлатып була торган теләге инде үзенә генә чыгыш ясау. Чөнки булай да төркемдә чыгыш ясап. Белмим, Артур җырлап карыйбызмы әллә икәү? Чөнки без бит Артур белән безне карамыйча агыныбыз уже. Теге мин сүзләрне отсам, уже Артур җырлый башлый. Ул теге
колын күтәрсә, мин колын күтәрәм. Ну 20 ел бергә эшләгәч, Бер-берегезне тыйымлап. шуңа күрә эшләп карадык. Бик матур җырлар иҗат иттек, бик матур дуэт булды, эшләдек, Аллага шөкер. Ну, хәзер вакыты җиткән дип аңлата алабыз. Ул вакытта менә Артурның теге барыбер ул уртак җырларны бит инде сез аерым башкармадыгыз саннары. Ну, башкара алабыз без аны, әлбәттә. Артур менә үзенең җырларын җырлый, хәзер дә җырлый. Мин дә җырлыйм кай вакыт. Аның бер ни авырлыгы юк. Андай теге бүлеш булмады. Юк. Казан егетләре җырында җырлыйм мин, без проблема. Артур да җырлый. Казан егетләре дә безнең тавыш белән җырларны җырлыйлар. Теге мин моңа җиңел карыйм. Җырлыйсызлар килсә, җырлагыз, пожалуйста. Бу барыбер бит инде бик нечкә сорау. Күп артистлар теге нечкә түгел. Бик катгый карый. Судларга кадәр барып җитә. Ну, судларга барып җитсә, аның инде информация булыр иде инде ул. Теге судлаштылар, талаштылар, кычкырыштылар. Юк, анда информация юк бит. Теге җыр өчен теге дуслык югалтып, юк, андай бер булмады. Сез Артур белән аерым эшли башлаганда барыбер сезнең сүзгә керешеп алган мизгелләрегез дә булды. Төрле интервьюлар. Була, да, Артур, анда biz аның белән аңлаштык аннарсы. Просто анда журналистлар бит сез кызык кешеләр, сез теге подтексттан гына кисеп аласыз да, интервью атып куясыз. Артур белән нитеп аралашып, аңлашып, аннарсы мин каршы интервью берип, менә biz olay birini uladeli, все нормально. Хәзер инде дуслар. Да, шуңа күрә журналистларга бик интервью бирәсем килми, чөнки сез хитрилар. Сез безне берләштереп куйдыгыз. Сорауларны подковырка белән бирәсез дә, аннарсы шыкыр ясыйсыз да, и все. Сез дә безне бөтенебезне берләштереп куйдыгыз бер образга. Журналист итсез. Yok, türlüsü buла инде. Бар теге намуслы, бар теге пиар өчен, бар теге статьяны укыр өчен заголовкаларны кызыктырып язып куялар. Шуңа күрә сезнең үз эшегез, безнең үз эшебез. Менә шу. Һәм инде хәзер сез сольный иҗатка кирип киттегез. Дуэтларда да башкарасы япадыгыз белән дуэтлар. Ләкин соңгы арада аеруча инде кышлар җыры, уничектер космоска очып китте дип әйтә алам. Ул җыр чыкты һәм ул бөтен җирдә бик тиз яңгырый башлады. Бу инде теге әлбәттә ротацияларны без ничектер аңлата алабыз, телевидениедә, радиода, ләкин бар бит әле менә кешегә күңеленә кирде дигән күрсәткечтә. Һәм бүгенге көндә андый күрсәткечне яулау бик авыр, чөнки хәзер артистлар да, музыкаль композициялар да бик күп. Но син дөрес әйттең, бу күп информация бара. Көн саен яңа җыр, аны теге элек Әлфия апалы, Илһам билар булганда теге худсовет бар иде, җырларны үткәрмиләр иде. Һәр заман үзгәрде бит, һәр коммерция. Көн саен яңа җыр чыга, менә радионы кабызасың. Һәм артистлары да күп, чөнки элек артистлар да санаулы иде. Кушлар җыры ник чыкты ул? Потому что аерылып тора ул. Кызганычка каршы безнең җырлар һәр бер-берсенә охшаган, аранжировка бер-берсенә охшаган. Эш юк, тиз генә яздырабыз да, шалт. Чөнки бу да конвейерга эләгә. Конвейерга да. И шуңа күрә теге бик сирәк җырлар халыкның күңеленә кирип кала. Менә. Ну кемгә тыңлатма, баш кешегә дә ошый. Кемдер әйтә, бу акрагына кылана дип, андай бер дә ишетәм, шуңа күрә теге ни. Мин аңа бик спокойно относиться итәм. Безнең икенче ноктабыз. Без сезне Фукс бакчасына чакырдык. Бу галим, табиб, археолог, этнограф Карл Фуксның теге истәлеген мәңгеләштерү идеясы белән ясалган бакча инде. Һәм монда Казанга бик матур күренеш ачыла. Вообще мощный матур. Бәлки менә бүгенге тапшырдан соң сезнең ниндидер яраткан гел йөри торган урыннарыгыз барлыкка килә. Менә монда кичләрен чыгарга. Әзрәк йөрергә. Әлеге ноктада сезнең гаиләгез турында сөйләшәсе килә. Сез Динара белән ялгышмасам инде 13 ел матур гаилә итәсез. 13 елмы? Яисә мин дөрес санамадыммы? Так. Ну, син ялгышасың, 13 ел түгел. Һәр әйтәм 39 ел безгә без аның белән, потому что аның белән год за 3 бара мин. Һәм инде сезнең яшь аермагыз да зур. 12 яшь, 12 яшь. Һәм моңа карамастан матур итеп гаилә итәсез. Һәм ничектер сезгә менә ерактан карап торганда сез антиподлар да кебек. Бер-берегезгә копма каршы кешеләр теге характер ягыннан. Икенче яктан
шаярта, көлә, каты итеп сөйләшә башлаганда бик охшаш та шикелле. Үзегез ничек сезгә? Барысы да әйбәт, Аллаһка шөкер, ул да шук, мин дә шаян, шуңа күрә теге гаилә булганда төрле вакытлар була инде. Ул теге нормальный гаиләдә әзрәк үпкәләш тә булырга тиеш, андай бер булмаса, ул не нормальный гаилә дип шутлыйм мин. Булай без гел позитив карыйбыз, Аллаһка шөкер, кунаклар яратабыз. Шакырга өйгә. Һәм сезнең кызыгыз Камелия бар. Камелия, я. Ул хәзер җыр белән шөгыльләнә. Ул җыр белән бик шөгыльләнми, ул бик волейболга күчте, ул волейбол белән бик уйный, Һәм сезнең бит сөйләгәнегез бар, кызымның менә шулай итеп вокал белән, җыр белән шөгыльләнүен бик теләмәгән идем дә бит. Бу сезнең юлны сайламас өченме? Ни өчен? Артистлар йөрист, теге салкын сәхнәләрдә, ул бит теге тормыш кына матур, ул теге сәхнәдән генә күрә. Ой, менә артист сәхнәдә матур утлар белән җырлый. Кара әле тегендә буз өстендән чик торалар да. Вот бесстрашныйлар малай, а. Шалтыратырга кирәк МЧСка срочно. Булар доверяет вселенной. Да. Менә сәхнәгә менер өчен күпме тир түгәргә кирәк, күпме акча түгәргә кирәк. И син шул акчаны түгәсең дә, сиңа ул ләззәт китерәчәкме, акча китерәчәкме? Ул бит безнең эш. Аның костюмнар аласы бар, аның ошыйсыңмы әле халыкка, ошамыйсыңмы? Мин ул һәр фикердә үзгәрттем. Менә күңелен шиктели, шулай эшләсен. Һәр профессиядә бар үзенең уңай яклары, тискәре яклары. Шуңа күрә нинди профессияны сайлый, шуңа мин һәр вакыт риза булырмын, поддержу дигәндәй. Сезнең шулай ук ике балагыз бар, кызыгыз һәм улыгыз. Хәзер инде алар олырак яшьтә, балашырын. Бала үсәләр, я. Кызыма рәлнәмә инде 22 узган елны кияүгә бирдек инде. Мотор иттереп, гөрләтеп туйлар үткәрдек. Малай инде Сөлейман улым, инде быел 19 тула, инде институтта укый. Алар белән иҗат буенча китмәделәрме сезнең? Юк, менә олы кызым минем реально бил психолог, дес балалар белән эшли. Улым инде минем единоборство белән заниматься итә. Спортчы, волейбол белән заниматься итә. Инде һәр инде мин әйтәм булам, укырга, главное укырга. Башта белем, аннарысы вакытың калса шөгыльлән, теге проблема юк. Сез белемгә менә зур басым ясыйсыз, ничектер теге үзегезнең тормышыгыз буенча да менә. Менә мин белемне сеңдереп алдым. Компьютер укыганда мин 10 ел укыдым. 1 елны 2 ел укыдым. Чөнки теге мин теге җырчы буларак җырлап йөреп, академический отпусклар алып, бер укысаң укып бетерергә кирәк. Чөнки аннарсы бүленеп белем алсаң, ул теге белем булмый инде. Югары белем кирәк инде, бу барыбер. Үз эшеңдә теге профессияңдә эшләмәсәң дә, шул югары белемне сорыйлар бармы, юкмы? Югары белемне бирми, ул гомер буена тәҗрибә җыя кеше. Сез үзегезне нинди әти буларак бәялисез? Мин үземне бик юмарт әти дип бәялим. Мин сезне бик кырыс, усалрак әти дип ничектер күз алдыйдыр. Ташка хәятым генә. Но минем ачуым чыгарсаң, үз чыгармаска, алар беләләр, шу минем ачуым чыкса, тырышам матур гына итәргә. Проблемалар булса, башта миңа шалтыраталар. Теге тәҗрибәм дә зур булгачтын, башта фикерлисең бит, аннарсы ил орышасың, или берәр уртак фикер табып хәл итәсең проблемаларны. Но Аллаһка шөкер, балаларым андый зур проблемалар китергән булмады. Менә Ленараның бер интервьюда әйткәне бар, Марат өйдә усал ул дип. Нәрсә? Кайчан әйтте усал дип. Кайткач. Усал дип белмим, андый усаллык дигән бер юк минем. Юмарт, тыныч, мине үзеннән чыгарырга бик авыр. Мин түзәм да, но бер чыксам, аннарсы инде держите меня семеро була аннарсы, менә шул. Һәм Ленара белән сез бит әле бергә иҗатта итәсез, уртак җырларыгыз бар. Менә бу да теге ниндидер аның теләге булдымы күбрәк, яисә сез тәкъдим иттегезме? Ул ничек булды ул? Менә бер җыр язылды ул безнең. Җырым бул син, моңым бул син. Мин ул җырны ничектергә күрсәттем дә Ленарага, ул әйтә, бу җырны җырлык битәм, нәрсә инде ул, битәм җыр. Менә ул җырны без җырладык та, ничектер популяр булып китте. Шуннан бирле без инде бергәләп иҗат итәбез. Матур җырлар иҗат итәбез. Менә инде бүген иртәгә яңа җырыбыз чыга безнең радиоларда. Ленара бик уңышлы бизнесвумен да дип әйтә алам мин аны, чөнки аның үзенең теге мәҗлесләр оештыра торган оешмасы бар, ул ивентлар белән шөгыльләнә. Минем ирем җырлый, мин дә аңа кушылып җырлыйм әле. Кушыласына килә. Ул бит бөтенләй дә булай түгел. Алай түгел. Җырлау
аның жырлау хобби кебек кенә бара. Потому что мероприятиялар бик күп, правительственный мероприятиялар бик күп алып бара. Бик идейный ул минем белән горурланам, молодец ул. Үҗәтле ул, үз сүзендә тора торган. Демәк инде сезнең башка безнең эстрадада танылган гаиләле дуэтлар юлы түгел сезнең. Ничектер менә дуэт кебек танылу максаты бармы сездә? Дуэт кебек танылу без танылган инде, безне беләләр, җырларны яраталар. Чыгып йөрү мәсьәләсе. Турларга йөрергә даже мин үземнең сольный чыгасым килми турларга. Ул замана үтте. Яшь вакыт җүләрлек чагында буш заллар булса да барып җырлыйсың, салкын автобуста, салкын гостиниста йоклыйсың, һәр инде 50-гә җиткәндә алай җырлыйсың килми. Во-первых, аның вакыты юк алай йөрергә. Икенчедә минем теләк юк алай йөрергә. Менә сез хәзер соло җырлыйсыз, дуэтта җырлыйсыз, композитор буларак эшлисез һәм шулай ук сез дә мәҗлесләр алып барасыз, никахлар алып барасыз. Мәҗлесләрне бик алып барырга тырышмыйм. Һәр диңдә булгачтын үзем бары тик никахларны гына алып барам. Мин теге үземне позиционер итәм күбрәк җырчы итеп. Менә шуны сорыйсым, үзегезне кем булып хис итәсез? Юк, күбрәк җырчы. Менә дөресен әйткәндә, бәя белән сөйләшәсең, алып бару белән бергә бәяне кушасың, кешегә кыйбат ул, реально кыйбат булып чыга. Алып барып, хезмәт, артык хезмәт түгеп, мин шул киләм, җырлыйм, шул акчаны алам, мин алып барам да җырлыйм, шул акчаны алам, шуңа күрә никахларны алып бара алам мин, проблема юк. Ләкин теге бәядән тора инде. Как есть әйтәм. Менә эшке халәт буенча нәрсә якынрак? Җыр язу, җырны башкару яисә алып барумы? Җыр язу үзе бер мөгъҗиза ул. Потому что туа нидер яңа әйбер туа. Син белмисең, матур буламы ул. Матур булмыймы ул. Халыкка ошыймы ул. Әйтәләр бит, сәхнәдә җырлаган кеше уже сәхнәдән китә алмый ул. Инде алып баруда үзе берни кызык, яңа кешеләрне аралашасың, ниндер яңа ачышлар ачасың, кешенең психологиясын белергә кирәк алып барганда, кайдыр менә шаярасың, кайдыр шаярга кирәк түгел. Ул үзе аерым зур профессия алып бару. Сезнең йөрәгегез аның кадәр алып баруга ятмый кебек. Теге сез аны башкара аласыз, ләкин алай теге ятса мин алып барчы булыр идем. Мин бөтен җирдә үземне алып барчы кебек позиционировать реклама бирерим, ләкин теге нитмим, күрсәтмим, что мин алып барам. Мин соцшелтәрләргә дә чыгармыйм алып барганымны. Сез хәләл мәҗлесләрдән алып барасыз. Хәләл мәҗлесләрдә алып барсам, хәләл мәҗлескә алып барам. Сер түгел инде җырларга барганда инде андый мероприятиеләрдә җырларга туры килә инде. Алып бару менә категорически. Һәм социаль шелтәрләр турында сөйләшеп киттек. Сез чыннан да социаль шелтәрләрне актив алып бармыйсыз. Юк, алып бармыйм. Без сөйләшәбез барыбер инде теге иҗатта, хәзер син эстрадада икән, бу бизнес. Бизнес бая. Һәм әлбәттә инде монда җырларны да ниндидер периодика белән чыгарып торырга кирәк. Үзеңнең йөзеңне күрсәтеп концертларда да чыгарга кирәк. Менә алып телефонны, менә булай мин монда бүген карагыз кем белән. Мин алай яратмыйм. Бу бит кирәк бер яктан. Беләм кирәк. Мин кешедә сыры чыгар инде. Менә теге шаяруларың да бик күңелле, кайфлар күтәрә. Настроение булмаса, ничек мин кешегә настроение бирә алам? Менә минем күләсем килми, мин үземне көчләп көлдертеп, халык сизә бит уларны, понимаешь? Социаль шелтәрләр белән аңлашылды. Менә композитор буларак җыр язу. Бу сезнең шулай ук ниндидер теге илһам килә. Сез җыр музыкасын язасыз. Нинди дә булса сүзләргә мәсәлән, һәм бу җырны сатуга куясыз. Яисә, мәсәлән, мин артист һәм мин сезгә мөрәҗәгать иттегән ниндидер технический задание бирәм инде. Ул мондай булырга тиеш. Менә андый теге схема буенча эшлисезме сез? Юк. Минем алай схема эшләми. Мин заказга миңа биреп карыйлар. 10 җырдан бер җырны башта язам. Минем ничек эшлим? Миңа текст бирәләр. Бик күп текстлар җибәрәләр. Менә текстны күрәм, күңелдә нәрсәдер уяна, и все, мин шунда кино сразу язам. Мин кино узак язмыйм. Кином языла минем 1 минут, 2 минут, 3 минут эчендә. Мин шаян җырларында күңел настроение булганда язам. Настроение булмаса, мин шаян җырларны яза алмыйм. Инде менә Тукран җырына килгәндә да, мин әйтән уянды, Тукран, мин әйтән туктале, берәр нәрсә килеп чыгарга тиеш бу җырдан дип, килдем студияга.
yazdım, benim var şairlerim. Aytam mana şunday tekst. Тук to'qiram, to'rg'izda o'tiram, mana shundayroq tekst yozib salim menga deb. Men eng qizig'i jiberdim artistlarga rasilk var benim. Jiberdimda birsi yoza qiziq jir, birsi ayta bu kim jirlar endi bu jirni, nindi ma'nosiz jir endi bu jirlagan jirchining menga ko'rsatirsin lekin qaysi oldim ekan bu jirni kulirim rohatlanib. O'zi tutdi, o'ngishli bo'ldi. Haminde tradisiya bo'yicha biz qonog'imizdan bo'lak qoldiramiz. Marat qorarga da ruxsat etmagan narsa ekanidan da nidir syurpriz dedi. Da. Haminde traditsion ravishda Maratdan xot, nidir belki motivatsion sizlardir, belki tilaklardan onsizda o'qimadik. Shunga ko'ra siz haligi bo'lakni topsangiz, bori tik sizgina bilashasiz narsanda. Da, iyi xabar berasiz qizlarga, atolar tege o'yinlar narsa soldim ekan anda Marat deb. Mo'sha bir narsa solmaganmidir. Biz Fuchs bog'chasida, ham mana Fuchs bog'chasi deb yozilgan shunday o'rindiq deymaydi, mana haykal deymi? Sin ham shuning ortida bizning bo'lagimizni topib bular. Bu yirik mashita, hamda Ramazon oyi bo'lg'achda, sizda dinga bik yaqin kishi bo'lg'ach biz elig o'rinni saylarga bo'ldik. Dinga yaqin kishi deb endi namozda endi nasib qolgan Alloh taolo qabul etsa. Hamma mana dinga yaqin oyog'izda mana shu tigi og'ir vaqtlar kechirgandan so'ng bo'ldimi? Nindi yesel kichkinadan sizda bor edi. Men tigi yig'ilgandan so'ng namozga bosmadim. Yig'ilgandan so'ng deb 5-6 yildan so'ng namozga bosdim. 97 yılda keldim men o'qirga, konservatoriyaga. Menim Zilnadovskiyda yashaydi Zurati bilan Zurani. Zurani xonandaysan. Shunda keldimda men ularda yasharga to'g'ri keldi. Endi пока общежитие topgan aytgancha, ular urazat talari. Men endi 97-yildan beri men aytam bir kun akın sizimga urazatni tutdim deb kirganim. Mana urazani Allohga qoldirgan yo'q. Abi bilan Zurani bilan Zurati dingda bo'lg'ash, bor azonlarni eshitasan, namozlarni ko'rasan. Ko'ngil tortilaydi u yosh kirgan sayin kimdir aqli chiqib bora, kimdir kirib bora. Mana menga aql Alloh taolo berdi namozga bosirg'ash. Ha endi bizning mana so'nggi nuqtamizda shularga traditsion ravishda siraytirgan bir so'rovimiz bor. U turmush falsafangiz sizning, bir devizingiz. Mana men namozga bosgancha, dinga kirgancha bek burchuli edim, tez qotiraydim, bütün ömrüm tez işlerge aşıqab işleydim. Hemen namazga basqaş, endi ko'ngilga eng birinchisi jon tinchlik kirdi. Endi har o'ylaysan, bir narsa kelib chiqmay ekan, sabrlik, deng bitinda u sabrlikqa irata. Sabrligini qobizasan. Yon narsa bütün bir kelib chiqa, oshiqu, shobu shaytondan. Shunga ko'ra namazga basgan kishi meni anglayashaq, har bir kishiga tilim shunday baxtli mezgillarni tayyorga. Felsefi şol, Allah Teala'ga şanu, yazganına, bulganına qanaat bolu, şükür bolu, Allah Teala rahmet eytu. Mana felsefi şol. So'nggi so'rov, mana o'tgan turda siylashdik, bugungi kun turda siylashdik. Mana kelajakda sizning tomoshachilarga, sizdan narsa kutirgan. Hozir endi jiddiy motor jirlar, yosh borgan sayin yengil shajirlarni jiraysan kelmay boralar albatta jiraysan. Konsertlar? Albatta konsertlar da bo'lar, Alloh bersa kelasi yilga endi mana bu yil ulgurmadik endi 12-may kuni bitinda meni tug'an kun 2 yildan 50 yosh to'la, 50 yoshga точно bir so'rni konsert yozayım. Allah bersin, Allah bersin.